Кына тавыш бирү барды. Шуннан да без һәрвакыт гаделлек яклы һәм мөмкинлек чыгарабыз. Сез үзегез тавыш биреп, үзегез яраткан җырчыларны сәхнәдә ишетергә. Һәм безнең менә беренче курс студенты Мәдәният Арабагаланышлар институтының Кәрим халык мәхәббәте номинациясын яулады. Шулай ук сәхнәгә чакырасы килә Кәримне. Һәм бездән мин татарча сөйләшәм футболкасы. Кәрим, аш, күрсәт. Һәм инде алдагы безнең проектта җәй көне узган Печән базары сәхнәсенә Кәримне шулай ук чакырып каласы килә. Минем өчен тавыш биргән, минем өчен җан аткан, шулай минем иҗатымны тыңлаган, аны хөрмәт иткән барчагызга бик зур рәхмәт. Бу минем өчен бик зур куаныч. Барыгызны яратам. Бәйрәм белән. Мин татарча киләчәкне. Рәхмәт.